Шәбезбаш авылы тарихы шулай ук үз эченә күп кенә риваятләрне сыйдырган. Аларга ышансаң, элек авыл башында тирән упкын булган. Ул упкын һәр даим кешеләрне йота, җирне ашап торган. Анда буа да булып карыйлар, ә упкын җимерелүен дәвам итә икән. Шуннан аңа Шәбез дип исем кушалар. Шәбезбаш авылында менә шушы исемнән башлана. Шәбез елгасы башланган әлеге урын күпләрнең игътибарын үзенә җәлеп итеп тора.